Hükümetleri var. Tatarşa'da, Oğuzca'da. Şunlardan kişi biz söyleştik de радиоквалификационный союз koyduk координационный совет reisi. Şunlara bir dürüst olur, радиоквалификация olur. Sorular cevap versin. Бик зур рахмет. Мындай дәһшәт катнашучы Культурный билдә дә сөйләде. барыбызда мәгълүмат тәбигаты бирә алабыз. Шуңа күрә миңа сүз бирелгән кәмбит рәхмәт университет турында һәм бездәге эш гамәлләр турында сөйләргә мөмкин. Билгеле булганча, инде университет яңа форматта хәзер 5 елдан артык эшли. Барлык фән юнәлешләр буенча бүгенге көндә бик зур күләмдә тикшерүләр алып барылган һәм моның төп күрсәткече булып безнең Россия күләмендә, Татарстан күләмендә грантларыбыз безгә эшләнгән заказлар тора дип исәплибез һәм инде күзәтеп барсагыз, соңгы елларда безнең университетыбыз ул дөнья күләмендәге иң алдында уку йортлары исемлегендә һәм biz инде 2020 елга хәтле уку йортыбызның әлеге иң алдынгы вузларның 100 генә керергә дигән максат куйдык. Бу юнәлештә бик матур һәм максатчан эш алып барыла. Инде гуманитар юнәлешкә килгәндә, әлбәттә, төрле фикерләр бар бүгенге көндә һәм төрле яктан килеп бәя биреп барырга теләүчеләр бар, ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә тулысынча университеттагы эш гамәленең торышын белеп һәм бәя бирү әлегә җитеп бетми, юк дип әйтелгән. Университетта бәлки шушындый фикер туарганадыр журналистларда, күбрәк игътибар математика, физика, химия юнәлешләренә бирелә дип, ләкин без моның белән тулысынча килешеп бетмибез. Шундый фикер туаргандыр, бәлки шуңа күрә нигездә әлеге юнәлешләргә күп тикшеренү җиһазлары, лаборатор җиһазлар кирәк һәм алар сатып алына. Бүгенге көндә безнең медицина юнәлеше эчендә һәм башка шушындый чыгымнар таләп ителгән юнәлешләр өчен алдынгы җиһазлар сатып алынды. Гуманитар юнәлешләргә андый җиһазлар кирәк түгел. Шуңа күрә без бәлки күләгәдәрәк калабыздыр. Ләкин моңа карамастан бүгенге көндә мин шулай күләмдә әйттем, Россия күләмендә, Татарстан күләмендә һәм дөнья күләмендәге грантларга да без алга таба да инде бу юнәлештә безнең проектларыбыз, планнарыбыз бар.